Рәхмәт, рәхмәт. Бүген миңа бик үк кул чабулар эләкмәс әле, хөрмәтче, чөнки бик үк шушындый оста барда кулыңны тый, телеңне тый дигәндәй, күбрәк Рөстәмнең уйнавына игътибар бирегез, хөрмәтле тамашачылар. Менә күреп торасыз, безнең өстәлләр тутыру гармуннар, курайлар, нинди генә уен кораллары юк, әй бит. Бу уен коралларында заманында һәрберсе белән аерым-аерым, аерым бу коралларда безнең Талантлы, атаклы гармунчыларыбыз уйнаганнар, Фәйзулла Туишевлар, Галим Җанлыхановлар, шулай бит, Фәйзи Биккининнар, ә Рөстәм аларның һәммәсен бер үзе башкара. Шуңа күрә хәзерге чыгышында Рөстәм Вәлиев сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзенең хромка белән башкаруында байтак әсәрләр бүләк итәчәк. Сәхнәдә Рөстәм Вәлиев, хромкада. Мары, булса да ярый. Урпилдеш. уйный. Вот ичмасам Рөстәм Вәлиев. Татарстанның халык артисты Рөстәм Вәлиев. Ай-ай. Ну, мондый Рөстәм башка юк. Бу безнең Рөстәм. Рөстәм, ял итеп тор. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Рәхмәт, рәхмәт. Ага. Рафик, рәхмәт. Бияләй белән уйный, уйнасын шулай ук. Менә кыйгайтып тордым, барыбер уйнады ул да.